йолага нигезләнеп яшәгән, үсешкән. Йола бер яктан әхлаки төшенсә, ямгыятьне тотып торган рухи багана. Шуңа йолалы ел тәртипле, йолаһы ил булалы һәм башка мәкаләләр йоланың законга турышлыгын асыклай. Ошо байрамга йыелуны бөтәһен дә бер һүз берләштерә. Ул һүз бердәмлек. Бүгенге байрамга яшьләре, картлары, сабыйлары, ошо ердә туып үскән, тәпәй баскан, бала сактарын, яшьлеген үткәргән авылдашларыбыз йыелган. Байрам концертын башлайбыз. Каршы алыгыз сәхнәлә бию коллективы Миләш.
каршы алыгыз халык фольклор ансамбле Юргаты. Сәхнәлә Илшат һәм Голназ Мухаммеддиновтар.